Эфирыбызны җыр дәресе сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген Дәвани җырын искә төшерербез. Нишлә буын балалары җырлап үскән Дәвани җыры Әминә Бикшәнтәева шигыре Әнвәр Бакиров көенә язылган. Жер ул матурлыкка сыклану, кеше шатлык куанычларын жыр аша җиткерә. Бүгенге дәресебез иң кадерле кешеләр Дәваниләргә багышлана. Укучылар, без сезнең белән бүген Дәвани җырын өйрәнәбез. Бу җыр Әминә Бикшәнтәева сүзләренә һәм Әнвәр Бакиров көенә язылган. Беренче куплетны өйрәнәбез. Әниемнең әнисе әбием була минем. Әби генә түгел әле, ул минем дәү әнием. Әминә апа Бикшәнтәева үзе дә балаларны ярата торган. Гомерен балаларны тәрбияләүгә багышланган ханым иде, педагог иде. Советлар Союзы чорының 1950 елларында балаларга сәнгать аша тәрбия бирү проблемалары күп иҗтимагый бәхәсләр уята. КПССның Татарстан өлкә комитеты пленумы карарлары бу эшкә уңай үзгәреш кертә. Балалар җыр репертуары мәсьәләләре методик хезмәткәрләрне һәм педагогларны ешрак кызыксындыра башлый. Яшь татар композиторларының иҗади эшчәнлеге нәтиҗәсендә бер артлы балалар җырлары иҗат ителә. Алар татар җыр репертуарын шактый тулыландыра. 60-нчы еллар уртасында татар мәктәпләренең җыр укытучылары өчен беренче хрестоматия җыентыгы дөнья күрә. Хрестоматия әсбапларын төзегәндә авторлар балаларның яшь үзенчәлекләренә таяна. Балалар җырларының темасы киңәя, җырларның эчтәлеге яңара. Ә хәзер әйдәгез Дәвани җырының беренче куплетын җырлыйбыз. Укучылар, җырлаган вакытта бик игътибарлы булыгыз. Легатога җырлыйбыз, сузып. Икенче куплетка күчәбез. Ак ефәктәй чәчләрен ул тарап куя күреп, чисталыкка өйрәнәм, мин дә аңардан күреп. Мен хәтердә калган Әминә апаның тыйнаклыгы. Ул тыйнак әби иде. Теге атылып чәчрәп трибунага чыгып чәчри шигырьләр укыганын мин хәтерләмим. Безнең Әминә апабыз татар балалар шигъриятен үстерүгә үз вакытында иң зур өлеш керткән шагыйрәләребезнең берсе булды. Балалар әдәбиятын менә Тукайлар башлап җибәргән традицияләрдән алып дәвам иттерү ул вакыт өчен бик тә кирәк иде. Менә балалар өчен иҗат итү икеләтә авыр, икеләтә кыен. Менә безнең Әминә апабыз шул бурычны намус белән башкарып килде һәм югары дәрәҗәдә. Киләсе өченче куплетка күчәбез. Композитор Әнвәр Бакиров уку агарту эшенә, гомумән республиканың музыка сәнгатенә һәм иҗтимагый тормышына күп өлеш кертә. Ул музыка буенча татар телендәге җыр һәм музыка дәресләре дигән дәреслек авторы да. Әнвәр Бакиров Әминә
Бикшентай белән бергәләп балалар өчендә бик күп җырлар язды. Чынлап та бик күп язды. Ул да балалар белән үзенең тормышын бәйләде дип әйтергә кирәк. Менә консерваторияны бетергәч бер 5-6 ел музыка училищесында укытып алды да ул. Аннан соң Казанда үзе музыка мәктәбен ачып, шуның җитәкчесе булып, укытучысы булып эшләде. Аннан Алабугага барып, анда музыка мәктәбен ачты ул. Ул музыка мәктәбе бүгендә исән, Алабугада Әнвәр Бакиров исемен йөртә. Менә безнең Казанда да 6-нчы музыка мәктәбе бар, Әнвәр Бакиров исемендәге. Хәзер 3-нче куплетны җырлыйбыз. Укучылар, булдырдыгыз. Хәзер 4-нче куплетка күчәбез. Тәмле ашлар пешерә, матур гөлләр үстерә. Өебезнең нуры ул, барыбыздан улы ул. Әнвәр Бакиров балетта язды, композитор буларак. Аның җырлары күп. Аннан соң телевидениедә балаларга музыка өйрәтте бер заман. Балалар редакциясеннән ноталарны өйрәтеп маташты. 1 елга якын буга инде. Мин аның режиссеры идем. Менә шундый хезмәт күрсәтте ул. Үзе җырлап та күрсәтәдер үзенең җырларын. Актив иде ул. Әйдәгез 4-нче куплетны җырлыйбыз. Тәрбия балаларның улларга мөнәсәбәтләрендә чагыла. Әлеге дәү әни җыры гаилә эчендәге татулыкны, хөрмәтне арттыру өчен иң отышлы җыр. Минем 2 әбием бар. Мин аларга бу җырны кунакка килгәч җырлаячакмын. Мин әбигә бу җырны җырладым. Әби әйтте: "Ой, нинди матур җырың кызым. Бик әйбәт, рәхмәт сиңа." Бу җырны композитор Әнвәр Бакиров язган. Рәхмәт аңа шул җыр өчен. Менә шул рәвешле безнең Әнвәр Бакиров үзеннән соң бик бай иҗат мирасы калдырды. Әминә Бикшентаева сүзләренә язылган Әнвәр Бакиров көе бит шул хәтле менә балалар шигыре чын мәгънәсендә сүзләре дә бик җиңел язылган, ятларга да бик уңайлы. Җиңел генә язылса да, мәгънәсен карый башласак, бик тирән мәгънәле шигырь. Буыннар арасындагы чылбырда күренә безнең анда тәрбия, чисталык, пөхтәлек, гаиләдә булган гореф-гадәтләрдә нәкъ тә менә бу шигырьдә урын алган. Башлангыч сыйныф укучылары һәрвакыт дәрестә өйрәнәләр һәм әлбәттә инде сәхнәдә дә бу җырны бик килеп башкаралар. Без бүген өйрәнгән дәү әни җыры яшь буынга әхлак тәрбиясе бирүнең төп үрнәге. Әйдәгез җырны бергәләп җырлыйк.
Җир дәресе сәхифәсе Татарстан Республикасы рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырылды.